سلام علیکم. اونطوری که میدانید امروز 22 بهمن روز ملی جمهوری اسلامی ایران است و به تمامی ایرانیان و ایران دوستان تبریک میگویم. Как вы знаете, сегодня 22 Бахмана, День Победы Исламской революции. И я поздравляю всех иранцев и любящих Иран с этим праздником. Татар халкы өчен Иран шигърияте, Иран музыкасы күптән, күп гасырлар элек кергән. Безнең Тукайыбыз беренче шигырьләре, беренче 5 еллык калган шигырьләре бик Иран шагыйрьләренә ашатып язган. Аның ярты 30% сүзе Иран сүзләре аның беренче шигырьләрендә. Шуңа күрә Иран музыкасы, Иран культурасы безгә бик якын, безгә бик файдалы. Менә күрдегезме? Тулы зал. Татарларга шигырь Иран музыкасы, татарларга шигырь Иран культурасы. Менә бачарга урын юк. Бүгенге көндә мәдәният ягыннан гына түгел дә, икътисади яктан чыгып караганда Татарстан белән Иран арасында хезмәттәшлекне ничек бәяләр идегез? Хезмәттәшлек бик югары дәрәҗәдә, әмма ул тагын да югары булыр иде, күбрәк булыр иде, кичлерәк булыр иде. Америка Кушма Штатлары эмбарго дигән нәрсәне Иран белән сәүдәне, Иран белән мөнәсәбәтне кисеп тора. Безгә тәэсир итәме бу? Безгә бик каты тәэсир итә. Менә безнең бик зур проектлар туктап тора шуңа күрә Татарстанның Иран белән башлаган. Әмма ул эмбарго бетәргә тора инде хәзер. Менә чит ил фирмалары шуны көтеп торалар. Хәзер 100 кеше Франциядән, 100 кешелек делегация Иранда утыра. Үзләренең технологиялары, үзләренең товарлары белән. Аның артыннан Германия килергә тора, аның артыннан Китай килергә тора. Шуңа күрә безнең Россия һәм Татарстан, беренче чиратта Татарстан тизрәк барып Иранда эшләрне башларга кирәк. Безнең 1 ел калды хәзер запаста. Шушы елны кирип калсак Иран базарына кирип калабыз. Булмасак безгә бик авыр булачак. Чөнки Америка белән, Англия белән, Германия белән безгә конкуренция бик авыр.